алуымызға ризамыз. Һәм әлбәттә инде 90 еллык тарихы булган Сабир Өметбаев исемендәге Мизәлә татар дәүләт драма театры бинасында сезне күрүебезгә шиксез шатбыз. Эшләрендә сүскә әйләнеп беткән. Элек соп-сары иделәр иде. Лисин. Каша минем шәшли сары булганы бар. Каша яшакта, каша. Әллә каян арыс саламы кебек соп-сары булып, алтын кебек кояшта ялтырап торалар иде. Үләр бар. Гомергә каңгырт булды минем шәшем лисин. Кой, әйбәтләр сыртыкта уйык башлар тизимәне. Уйык баш белән кәҗә мамагыннан бәйләнгән уйык башлар бар. Оятта, буынларда жылыларны бик әйбәт саклый. Шуңа күрә әйдә киеп куялы, аякларың авыртмас, менә шулай битрән тегесендә. Сезнең алдыгызда Зариф Поляковның сөймесеме спектакльнән өзек булды. Әзгенә шушы караган өзектәндәген яшь Фатиманың чыгуыннан бик рәхәт яшәлмәгәне күрелеп торырга бит инде. Ир хакын хаклап, ниндидер аяныш язмышка дучар булган Фатима турында сүз бара бит. Монда чын бер аяныш, бер гаиләнең язмышыдыр дип беләм. Сезгә сүзләр таратылган булган, әйме? Менә шушы өлешне уже сәхнәгә менеп барлап шуны әзгенә төрле ситуация, төрле краскалар белән уйнап карарбыз. Ягъни практически эш. Нәрсәйне тагын җавап утырасың? Тиз бул, зрауынан тукта. Бердән-бер кызым кияүгә чыга. Сен аларга теләсәң әсә, ышкындырып җибәрмә, әйме? Сөйләмә теләсәң. Җылмай, көр. Ара шулай. Җылмай бир. Мә тот, әйдә шарман белән әйгәле. Нәрсә инде? Нәрсә син? Гөлшат шулай диләр. Сен буларга кирәкмәгәнне сөйләмә. Нәрсә сөйләде? Гөлшат җылый диде. Җыласын. Күп кергәч, бер ел исе бул. Кер әле, кер дим, атасы, кер. Ау. Сөйлә, кер. Син тегеләргә артык нәрсә кирәкмәгәнне сөйләп ташлый күрмәй диеме? Нәрсә сөйләде? Гөлшат җылый ди. Не, җылар инде күп кергәч, бер ел исе да бит. Кирәкмәгәнне сөйләмә буларга. Нәрсә сөйләде? Гөлшат җылый диләр. Җыласын. Күп кергәч, бер җылыйсың ул. Шундый гаиләне уйныйк әле. Хатын да иркә, ир аны ярата. Кирәкмәгәнне сөйләмә буларга. Бик интеллигент. Нәрсә сөйләде? Гөлшат җылый диләр. Җыласын. Бер җылыйсың ул. Хәерле булсын, хәерле булсын. Юк, син аны тоже шулай. Кем уйлаган бит инде менә, кем уйлаган? Беркем бер ни уйламаган. Бер ни уйламаган шулай булган. Баш белән уйламыйлар хәзер. Баш белән уйлыйлар. Волк тигреется, хорошо. Пустого пространства не оставляет. Кто увидел, туда встает. Телне һәр вакыт яхшы уаларга кирәк менә. Уарга кирәк телне. Шуннан шушы тынны ипләп кенә үзебезнең чашышкы саша белән телешне чыгарабыз. Мондый күлеге була ул. Бу сәхнә телендә кулланыла торган күлеге. Балаларга да, зурларга да игътибар өчен бирелә.
бы при создании каждого спектакля он должен делаться. Его делают архитекторы или художник. Вот нам повезло, да, что у нас в театре есть цеха. У нас есть художественный, декорационный цех, звуковой цех. И как бы у нас именно в столярном цехе работают двое мужчин, Фердинанд Соболь и Расуль Абый. Они с многолетним опытом и любую декорацию они как бы сами, они даже еще советуют художникам, как же это более экономично, более просто, легко сделать, если оно слишком сложное. Для вас я могу предложить, посередине я приготовила мох. Эмали, они, во-первых, поменьше. Вместе перемешать, будет как бы хороший цвет. Пару слоев и будет такой темненький. Цех, бутафорский цех, декорация цеха, художник цеха. Да, уже біздің oldu. Her kişi özüne машина Бүгінгі шушы ижади лабораториядан мен өзіме бик көп білімдер алдым деп айтар едім. Чөнки менә иң беренче без караган спектакльләрдә актерларның шул хәтле осталыгы, һәр рольне үзләренә тиешенчә башкарулары, аннан соң киемнәр, һәм инде әлбәттә образларны төрлечә уйнау осталыкларын без бит инде менә карап үттек, мастер-класслар карадык. Шул хәтле күңелле булды. Рәхмәт оештыручыларга. Biz barыбыздагын бик канәгать. Чын күңелдән зур рәхмәт сезгә, иҗади уңышлар, исән сау булыгыз, авыртмагыз. Лабораториялар кирәк дип саныйбыз. Чөнки төрле җирдә төрлечә эшлиләр. Менә без уңай мондагы эшчәнлекне уңай якларын күрдек, алдык үзебезгә. Менә без аны сакайткач алырбыз инде багаж итеп, күрдек без ничек итеп. Менә бу популяр безнең инде атаклы артистларыбызның җитеп сәхнә телендә үзләренчә итеп тотканнарын, төрле образларга безне керттеләр, сәхнә уйнаганда инде төрле заданиялар бирделәр. Аннары бигрәк ташады. Менә безнең материал-техник база, менә без монда күрдек. Сакларны күрдек. Үзебезнең Орша делегациясе исеменнән беренчедән менә Минзәлә дәүләт театры җитәкчесе Илнур Зөфәровна рәхмәтебезне белдерәбез. Чөнки ул безгә театр тарихын, үзебезнең менә бу Минзәлә театры тарихы турында бик җентекләп сөйләде. Төрле декорация цехларын һәм гомумән театрның эчке кухнясын безгә күрсәтте. Ул безнең өчен кызыклы. Ул театр дигәндә спектакльләр ничек туа, ул бит инде юктан гына барлыкка килгән әйберләр түгел. Һәм менә без хәзерге көндә, хәзерге вакытта йөргән менә бу Минзәлә елгасы буендагы яр буенда да менә аның да үзенең аерым тарихы бар икән. Ул безнең өчен дә бик кызыклы. Без беренче тапкыр менә Минзәләдә Минзәләләргә ул рәхмәтебезне җиткерәбез. Рәхмәт сезгә. Сәламәт булыгыз. Шулай аралашып, бергәләп матур итеп яшәргә язсын.